Галәмин. Ассалату вассаламу аля Расулиллахи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ субхану ва тааля. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйткән бер сүзе: "Ла юъмину ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи". Ягъни арагыздан берегез иман китергән булып саналмас шул вакыткача кадәр үзенең мөэмин мөселман кардәшенә үзенә теләгән хәерле эшләрне теләмичә торып, ди. Ягъни үзенә теләгән яхшылыкларны үзенең мөэмин мөселман кардәшенә теләмичә торып, иман китердем дип, мин иманлы дип әйтеп йөрмәсен, ди. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә күреп торабыз, әйткән һәрбер шул сүзләрендә һәр вакытта өммәте өчен тырышты. Һәр вакытта. Я Расулуллаһ, ди Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә. Әй, минем сөеклем, хәбибем. Инна арсалнака рахматан лил аламин. Без бары тик сине галәм, бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек, ди. Ва ма бугыйсту илля ан утаммима макаримал әхлак. Мин бу дөньяга кешеләрнең, бөтен кешеләрнең, Аллаһ Тәгаләнең мәхлукларын, Аллаһ Тәгаләнең кешеләреннән булган шушы кешеләрнең әхлак, әдәп әхлакларын төзәтелер, төзәтер өчен җибәртелдем, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә мине шулай сайлады, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Әдәп нәрсәдә? Иң хәерле әдәп шул вакытта үзеңә яхшы булган нәрсәне кардәшләреңә дә, мөэмин мөселман кардәшләреңә дә шундый ук яхшылыкны теләү, ди. Хәтта Бишр аль-Хафи дигән, Бишр Хафи олы галимнәрдән булган, шушы әүлиялардан булган олы бер әүлия берсендә анарга килеп, "Әй Бишр", ди. Мин сине Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратам, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен сөям, ди берәү килә дә. Ялганчысың, ди, ялганлыйсың, ди. Ничек ялганлыйм, ди. Син, ди, әзрәк кич җитә башлагач, үзеңнең каршыңдагы булган ризык, хатының, башка нәрсәләр, төрле-төрле нәрсәләр турында уйлап утырасың, ди. Әгәр дә чыннан да Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен мине яратасың икән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен мине сөясең икән, һәрдаим син мине күз алдында тоткан булыр идең, ди. Нишли икән ул? Нәрсә ашый икән ул? Нинди рәвештә икән ул дигән формада. Шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә дә кайберләр ди, акыл китә хәтта, шул кадәр акыл китәрлек нәрсә ди. Кайберәүләр әйтәләр, мин Аллаһ Тәгаләне сөям, Аллаһ Тәгаләне яратам. Бары тик бөтен мәхәббәтем Аллаһ Тәгаләгә генә дип әйтәләр ди. Ә үзләре башларына карасаң, фикерләренә кереп карасаң, күңелләренә кереп карасаң, Мыжлаган-мыжлаган дөнья, ди. Аллаһ Тәгаләне яратам дип ялганлап йөрү кирәкмени шул вакытта, ди. Аллаһ Тәгаләне яраткан кеше һәрвакыт күз алдында Аллаһ Тәгаләне тота. Һәрвакыт ул карап тора дип, әдәпле, әхлаклы йөри. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шуңа күрә әйтә дә, мин бу дөньяга хәерле әдәп-әхлакны төгәлләр өчен килдем, җибәрелдем илче буларак дип. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә бит. Ва ма бугыйсту илля ан утамима макаримал әхлак. Шуңа күрә кайда гына булсаң да Аллаһ Субхану ва Тааля сиңа карап тора. Кайда гына җөрсәң дә, нинди генә сүз сөйләсәң дә, Аллаһ Тааля сине ишетеп карап тора. Әнә шул ук Бишри Хафиның тагын бер әйткән сүзе. Сүзләрегезне чамалагыз, кәгазьләргә язмагыз. Кайбер начар нәрсәләрне, ди. Кыямәт көнне бит шул кәгазьләрегезне Аллаһы Тәгалә каршында укырга кирәк булачак сиңа, ди. Кайбер кешеләр, мәсәлән, әллә нәрсәләр язып, бер-берсенә төрле-төрле хатлар язып, мыскыл итеп, начар сүзләр белән, пычрак сүзләр белән бер-берсен мыскыл итүчеләр бик күп. Шул кешеләргә әйтә. Яки сөйләгән сүзләргә дә әйтә. Сөйләгән сүзләрегезне чамалагыз. Шушы сөйләгән сүзләрегез өчен Аллаһ Субхану ва Тәгалә каршында бит. Сөйли, җавап бирәчәге, бирәчәгегез бар. Ике ягыңда, ике иңеңдә ике фәрештә утыра бит ди. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта карап тора сине. Утырган җирдә дә әдәпле утыр. Жатсаң да әдәпле иттереп җат. Әнә ничек жатабыз? Кыйблага таба, яки баш белән кыйблага таба, яки уң якка жаткач, йөзебез кыйблага таба карап торырга тиешле. Ни өчен? Чөнки бу әдәп, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Ашаган вакытта да Аллаһ Тәгалә карап тора бит. Ничек ашыйбыз? Аллаһының исеме белән ашый башлыйбыз. Бисмиллаһир рахманир рахим дип, Аллага шөкер, рәхим шәфкатьле һәм мәрхәмәтле, бөтен нәрсәдән дә бөек булган бердәнбер Аллаһ субхана ва тәгалә шушы ризыкны бирде дә һәм аның шушы ризыкны биргәнгә күрә аның исеме белән башлап ашыйм. Бисмиллаһ дип. Ашап бетергәннән соң, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, дип дога кылабыз. Әдәп һәрдаим карап тора. Бер көчле кеше, бик каты, шундый куәтле бер кеше, кулына пычак тоткан да, бер хатынның бугазына куйган, шул хатынны үтерәм, тегеләй, болай дип кычкырып йөргәндә, халык бер кем янына килә алмый. Бөтенесе теге килмәкче булалар, теге таза, якын китерми. Кайсын саптырып җибәрә, яки көчлерәк булса, суям ди. Үзенә күрә бер шушылай кулга алган да шул хатынны мыскыллап теге кыйнапмы кыйный, пычак тоткан. Шул вакытта беркем якын килергә җөрьәт итмәгән вакытта шул ук Бишри Хафи әүлия якынна якынрак килеп, колагына нәрсәдер әйтә. Һәм теге көпелдәп печән кибәне кебек авып төшә. Халыклар киләләр дә, теге хатын котыла, Аллага шөкер, диләр. Бу кешеләр киләләр дә моның янына. Нәрсә булды, ди. Нинди теге сезнең арадан бер карт чыкты, ди. Колагыма син нишлисең? Аллаһы Тәгалә сине хәзер күреп тора бит, шушы кылган гамәлеңне дип әйтте дә, ди. Минем аякларым бөтенләй сыгылып төште дә, аңымны җуйдым, ди. Нәрсә эшләргә дә белмәдем, ди. Бу Бишри Хафи иде, ди, олы әүлиялардан. Мин аны тагын күрә алырмын микән, дип акырып кычкырып җылады да, ди. Озак та үтмәде, ниндидер бер авыру пәйда булып, шушы кеше бу дөньядан китеп тә барды, ди. Ягъни ул кешенең күңелендә булган барыбер. Кешенең күңелендә булса, Әбу Ханифа рахматуллаһи галәйһ, янә нәрсәдер зикер кылып утырганда, бер надан килеп кычкыра, "Я Әбу Ханиф, иттакаллаһ" ди. Әй, Әбу Ханиф, Аллаһ Тәгаләдән курык ди. Аңын җуя куркуыннан. Аннан соң ди, аңына килгәч, килгәч нәрсә булды ди, ник, ник кычкырды икән бу кеше миңа ди. Теге кешенең надан икәнлеген әйтәләр аннан соң. Бу наданлыгы белән сине төзәтә инде үзенчә диләр. Ягъни шундый дәрәҗәдә, чөнки Аллаһ Тәгаләдән курык дигән, Аллаһ Тәгалә сиңа карап тора торган, һәр вакытта күреп тора дигәнне бел. Әгәр дә инде син бер-береңне сөям дип әйтәсең икән, бер мөмин мөселман кардәш икенче мөмин мөселман кардәшен әнә ухиббука филләһ, ягъни мин сине Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратам, сөям дип әйтәсең икән, Димәк ки, Бишри Хафи әйткән кебек ялганчы булма. Син ди мине яратам дип әйтәсең дә, ә үзеңнең башыңда мыжлаган фикер ди. Ризык турында уйлыйсың, хатының турында уйлыйсың, дөньядагы теге мәсьәлә, бу мәсьәлә турында уйлыйсың ди. Ә минем турында башыңа да китереп карамыйсың ди, фикереңә дә китереп карамыйсың. Нәрсәгә алай ялганлыйсың ди. Аллаһ Тәгаләне сөям дип, яратам дип әйтәсең дә, Аллаһ Тәгалә турында уйламыйсың да, ул карап тора, ишетеп тора икәнлеген күз алдыңа да китермисең. Алла мин кызуын кызмыйм, ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә сиңа бит кызачак, ачуы чыгачак. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең ачуы бит бик каты. Һәм аннан соң дөнья мәсьәләсендә, уйлау мәсьәләсендә дә әйтә. Алла Тәгалә биргән дөньяны бер кешегә дә, шул кеше шул дөньяга буталанып китеп, шул дөньядан нәрсәдер сорап йөри. Әй дөнья, бир инде миңа әзрәк, әй дөнья, бир инде миңа әзрәк дип, һәм син шул кешегә барып, ялварып анарга ничектер миңа бераз дөнья малы бирмәссең микән дип, Аллаһы Тәгаләдән сорамыйча, Аллаһы Тәгалә биргәнне аңламыйча, дөньядан сорап йөргән кешегәдән сорыйсың, ди. Шулай ук инде Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен сөям дигән вакытта да шул дөньяга бәйләнәсең, ди. Ялганчы түгелме соң син, ди. Бу кешеләргә әйтә. Һәм инде сөйләгән сүзләрегез дә, кылган гамәлләрегез дә кыямәт мәйданында Шушы кәгазьләрне ачып, Аллаһ Субхана Тәгалә каршында җавап бирәчәгегез бар, сөйләгән сүзләрегез хак булсын. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи әйткән шушы хәдисендә, Ла юъмину ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи дигән. Арагыздан берәү икенче бер мөэмин мөселман кардәшенә бары тик изгелек кенә, яхшылык кына теләмичә торып, анарга яхшылыклар эшләмичә торып, иман китердем дип авыз ачып сөйләнеп йөрмәсен, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә Аллаһның разый булган коллары булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Аллаһу.